Өфілі Ағыдел буйындағы кең билдәле Кояшлы пляжы тулыһынса һыу астында қалды. Синоптиктар Булавнылала Башкортстанда койма ямгырдар вәгъдәләй. Коткаручылар bunday шарттарда ничек эшләй? Һаумагыз интервью студияла Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралыгы начальник ярдәмчесе Ренар Вахитов. Һаумагыз. Хәерле көн. Ренар Федосович, шулай итеп статистика нинди кайһы урындар әле республикала хәвефле билемәгә карай? Бүгінгі күнге әлеге вакытта республикада қорқыныч хәлләр юк. Безнең әле контрольдә тора 2 хәл республика ішінде. Бу Өфе каласының Дим районында Альбатрос һәм Касарес бакчаларына алып барган юлда су басуы. Безнең әле контрольдә тора һәм инде Бөрьян районының Морадым авылына барган юлны яап торганнар иде. Чөнки яңгырлар яуганда ул аның кырында тау битеннән жер эшелгән иде. Әлеге вакытта юл ачык, әмма инде яңгырлар шулай явып тора, шуңа күрә ул әле контрольдә тора, анда әле юл эшләре алып барыла. Гомумән алганда, бuna тагы кайһы юлдар хәвеф астында дип әйтергә мөмкин. Республикала һезнең коткаручыларның даими игътибар астында. Көннән көн менә күреп торабыз, яңгырлар явып тора. Алдагы көннәрдә дә әле яңгырлар җыена. Шуңа күрә монда инде конкретно гына әйтеп булмай, кайсы районда, кайсы авыл тирәсендә андай очраклар булыр дип. Без бүтән рискларга да, бигрәк тә таулы районнарда, көньяк районнар дип торабыз. Ул якларда, ул районнарда андай рисклар бик зур. Гомумән барыһы һезнең күзәтү астында. Һез мөгаен язгы тәртиптә эшләйһегездер. Алай дип әйтсәм дә була, чөнки бу инде икенче волна дип әйтәйек. Җәйге яңгырлардан булган ташкыннан, шуңа күрә язгы ташкын кебек без гел әзер торабыз. Эвакуацион пунктлар әзерме? Чөнки яңрак Әбиәле районында бер авылда эвакуацияларга туры килгәйне. Андай очраклар булды. Безнең республикада 514 вакытлыча урнаштырылган пункт бар. Алар гел әзер торалар. Аларда азык-түлек тә, медикаментлар да каралган бар чаралар әзер тора. Шуңа күрә без әзербез. Гомумән буны һезнең ведомстводагы ошондой язгы ташкындарга әзер инеме? Алдан һезгә нинди искәртү шулай булу ихтималлык турында хәбәрдар килгәйнеме? Бу чаклы инде җәйге мондай ташкынга әйтәсем килә, беркем дә ул хәтлем әзер тормагандыр, чөнки бу хәтлем яңгыр явуы бик сирәк дип әйтергә кирәк, чөнки ул 30-40 елга бер була торган шар гына. Әмма инде без иң куркыныч, иң олама фаразларны карап, иң олама модельләрне карап, без аларга әзер торабыз, чөнки монда техниканы да әзерләү сораулары бит инде кешеләрне дә әзерләү сораулары, шуннан соң халыкны да укыту чаралары, шуңа күрә алар баштан ук алдан ук каралып тора. Аннан соң әйтергә кирәк, ташкын сораулары алар теге кыштан гына, яздан гына бит инде әзерлек түгел, алар ел күләмендә, ел эчендә әзер торырга тиешләр, чөнки монда бик күп рольне уйнай гидротехник сооружениеларда. Ул гидротехник сооружениеларны гел мониторинг алып барып, карап, аларны төзекләндереп, карап торырга кирәк. Әлеге вакытта Башкортстанда хаклагыстар нинди тәртиптә эшләй? Әлеге вакытта су күп дип әйтергә кирәк. Аларга аерым график эшләнгән. Алар шушы график буенча эшләйләр, суны чыгаралар дип әйтергә кирәк. Әмма инде монда аларны күзәтү буенча сутка эчендә гел мониторинг алып барыла. Аннан соң әйтергә кирәк, безнең күрше субъектлар белән дә, Ырымбур, Чиләбе субъектлары белән дә без связьдә торабыз, чөнки безнең елгалар аларның белән кушылган. Шуңа күрә аларда нинди хәл, күпме аларда яңгыр ява, бездә күпме яңгыр ява, нинди хәлләр, без гел сөйләшеп, мәгълүматны биреп торабыз. Әдәйем алганда буны Россия төбәкләре арасында Башкортстанда хәл нинди? Күзәтәбез әле Россиянең күп кенә төбәкләрендә шундый төбәк кимәлендәге гадәттән хәтта хәлләрдә индерелгән. Башкортстан ил кимәлендә нинди урында тора? Ил кимәлендә алсак, безнең хәлләр Аллага шөкер дип әйтергә кирәк, чөнки гидротехник сооружениеларында әзерлеге бик югары дип әйтергә кирәк. Монда бит яңалыкларны күреп торабыз, менә Бурятиядә бик нык кына су баса. Шуңа күрә мондай куркыныч хәлләр бездә булмас дип уйлыйбыз. Шуңа күрә
паникага бирелмәскә кирәк, курыкмаска кирәк. Бу ташкынга, зур суга без гел әзер торабыз. Әйткәндә, буны һәм алдагы җавабыгызда әйткәнегез, халык тилы укытырга, өйрәтергә кирәк дигән. Билдәле һез үзегезнең белгечләрегезне өйрәтәгез, укытагыз, ә халыкны ничек өйрәтергә, укытырга, гомумән нимәгә өйрәтергә кирәк буларда? Кем бигрәк тә елгалар кырында урнашкан, кемнәр менә шушы су басу урыннарына, районнарына эләгә, аларны укыту тәртибе, укыту сораулары бик нык дип әйтергә кирәк, чөнки аларга кинәт кенә су килергә мөмкин. Монда инде менә билгеле булса, су килергә мөмкин бит инде әкрен генә күтәрелергә мөмкин су. Монда син әзер булырга мөмкинсең, әйберне күчерергә мөмкинлек. Кайсы бер чакта төн эчендә дә, берничә сәгать эчендә дә су күтәрелергә мөмкин. Монда чорада инде кеше паникага бирелеп, дөрес итеп мәгълүматны алмаенча, дөрес эшләрен эшләмәскә мөмкин. Шуңа күрә монда паникага бирелмәенчә, үзен дөрес итеп эвакуация сорауларын карар өчен бөтен документларын алу сораулары, якыннарын карау сораулары алдан ук укытылып куярга тиеш. Нимә кәңәш итәргә бuna халыкка бу яһәттән? Беренчедән, бөтен мәгълүматларны, яңалыкларны карап торырга кирәк, паникага бирелмәскә кирәк. Монда инде су күтәрелсә, бөтен менә яңалыктан әйткән без сорауларны, безнең бит инде менә республикада система оповещения да бар. Бу система оповещениедән эвакуация бирелә икән, аңа карышмаенча коткаручы сүзләрен тыңларга кирәк. Беренчедән, икенчедән инде монда алдан ук әзерлекне карасак, бигрәк тә бит инде авыл тирәләре урнашкан бит инде елгалар буенда, аларның кырында рисклар бик зур. Аларга әзерлектә торырга кирәк. Бөтен ихата тирәсендәге әйберләрен урнаштырып, җыештырып, малларын, техникаларын урнаштыру сорауларын карап куярга кирәк. Шулай ук өйдә каралган электр каралмаларны урнаштыру, күтәрү сорауларын, аларны сүндерү сорауларын алдан карап куйсалар бик әйбәт булыр иде. Аннан соң бу районнарда инде менә инвалид кешеләр дә булырга мөмкин, балаларны, аларны баштан ук урнаштыру сорауларын карап куйсалар бик хәерле, бик әйбәт булыр дип уйлыйбыз. Гомумән быелгы ямгырлар, улар койма ямгырлар гына түгел, яшенле ямгырлар да һәм буна ошо вакытта үзеңдә ничек тотырга шул хактагы кеңәшләр белән уртаклашып китәгезне. Хәвефле кагыйдәләр ничек төшерә? Андый рисклар бар, бигрәк тә яңгырлар әле көн саен яуып торгач, безнең яшендә бик күп итендә, шуңа күрә беренчедән үзеңне ничек итеп фатирда, йортта тотырга, монда сораулар килеп чыга, икенчесе ачык җирдә ничек тотырга. Әйтергә кирәк, менә син йортта булсаң, монда бит инде электр коралмаларын сүндереп куярга кирәк, чөнки электр шелтәрмәсенә яшен сукса, бөтен электр коралмалар безнең эштән чыгарга мөмкин. Антенналарны сүндерергә кирәк. Икенчедән форточкаларны, тәрзәләрне ябып куярга кирәк, чөнки шаровая молния бар бит инде, аның кирү риске бар, шуңа ул кирмәсен өчен. Аннан соң инде ачык җирдә торсак, монда бит инде белергә кирәк, бөтенебезнең хәзер кесә телефоны бар, бигрәк тә аның белән кулланабыз. Шуңа күрә яшен вакытында ул үзенә магнит кебек яшенне тарта. Аның белән куллануны тыярга кирәк, кулланмаска кирәк. Икенчедән физикада буенча беләбез бит инде иң югары ноктага безнең яшен суга. Шуңа күрә безгә аска түбәнрәк урын табырга кирәк. Ялгын гына, ялгыз агачлар кырында, баганалар кырында, рекламный щитлар кырында тормаска кирәк. Монда бит шәһәр тирәсе булса, берәр ябык җирне табырга кирәк, берәр помещениегә керергә кирәк. Шушы гади гына кагыйдәләрне белсәк, мин уйлыйм, алама хәлләр булмас, хәвефле булыр дип. Әйткәндәй, бына калала дигәндән, быел Санкт-Петербург калаһында, кала ортаһында кул сатыр тоткан, зонт тоткан ирде яшен хуп үлтерде. Бына ничек һуң ямгыр яуган вакытта зонтик та өйрәтергә ярмаймы? Бөтенебездә яңгыр яуганда кул чатырын кулланабыз, конечно, но шулай ук физикага кайтсак, кул чатыры безнең бит инде эшләнгән нәрсәдән, тимердән, ул антенна кебек дип әйтергә кирәк. Без аны тотсак бит инде югары нөктә тагыла, шулай. Шулай дөрес әйттегез, менә ул шулай ук менә үзенә яшенне тартырга мөмкин. Андый рисклар бар. Димәк, шулай да хаклану ямгырдан, яшен ямгыр вакытында Әлбәттә. Ышыкка, шулай яңгыз кайын, яңгыз агас төбенә түгел. Аерым гына алай йөрергә ярамый. Әйткәндәй, бына ямгырдан һуң бәшмәк арта һәм бәшмәккә сыгып китүселәр арта. Һуңгы тәүлектә генә берничә шундый бәшмәк юсыны таптыгыз шикелле.
андай очраклар булды, кызганычка каршы югалган кешеләр бар, әмма инде алар табылалар. Әйтәсем килә, беренчедән монда әзер булырга кирәк, бәшмәк җыярга, чөнки без бит урманга күбрәк барабыз, монда бит һава торышын карап чыгарга кирәк, киемеңне карарга кирәк, һава торышыннан карап, шулай ук кесе телефонын алырга кирәк, аның зарядкасын карарга кирәк, үзенең туганнарына әйтеп чыгарга кирәк, үзенең маршрутын әйтергә кирәк. Бигрәк тә әйбәт, бер үзең бармасаң, берничә кеше барсаң бит урманга, чөнки алай рисклар әзрәк. Шулай ук үзең белән компас алсаң, шырпы алсаң, әзрәк кенә су, азык-түлек алсаң, бигрәк тә хәерле әйбәт. Шуңа күрә менә шушы гади гына кагыйдәләрне үтәсәләр, безнең бәшмәк җыючылар бик әйбәт булыр иде. Һәм бу туристларга ла кагыла, ошо кагыйдә. Шулай кагыла. Аннан соң әйтәсем килә, менә әле сплавлар безнең бит җәй көне бик актуаль сорау. Шуңа күрә әлеге вакытта туристларга сплавка да бик тауларга бармаска тыелуын чакырам. Чөнки рисклар бик зур, анда бик хәвефсезлек түгел. Рәхмәт кәңәшләрегезгә, бәлки тамашачыларыгызга тагыла ниндидер хәвефсезлек кагыйдәләрен итә тотарга әйтергегез булыр. Беренчедән, бер-беребезгә, үзебезнең якыннарыбызга, балаларыбызга күз колак булып торырга кирәк. Аларны, бигрәк тә балаларны әлеге вакытта, каникул вакытында үзләрен генә су кырларына җибәрмәскә кирәк, чөнки кайсы бер вакытны бик әйбәт погода булганда алар суда инәләр, су керәләр, бату бүлүчеләр дә бик күп кенә дип әйтергә кирәк, аларның арасында балалар да. Шуңа күрә бөтен хәвефсезлек кагыйдәләрен үтәргә кирәк, үзләрен сакласыннар. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Россия Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралыгы начальнигы ярдәмчесе Ленар Вахитов менән хәвефсезлек кагыйдәләрен искә төшердек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз, хак булыгыз.